Бисмилла, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля набийна Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Нун хәрефе белән танышырбыз. Нә, ни, ну. Безнең йомшак әйтелә инде. Нә, ни, ну дип. Юмарт хәреф. Шулай ике якка да кулын бирә, ике яктан да ялгана торган хәреф. Нун хәрефе. Уртасында шундый матур гына ноктасы бар. Сызык белән караганда ул безнең ничек языла? Менә дәфтәр сызыгы димме? Безнең менә шушы корсагы, шушы чокыры дигән аска төшә, ә менә бу ноктасы сызыкның бу ягында, өске өлешендә була. Ә менә язылганда ул безнең языла тә балар шикелле инде, аның язу рәвеше башында менә шулай килә, нә дип мисал алыйк, уртасында шулай килә, һәм ахырында инде менә шулай килә. Димәк, ничек килә? Менә бу безнең сызык булды ди. Башында менә шулай килә. Нә. Уртасында менә болай килә. Һәм ахырында инде үзе Н хәрефе килә, иллә дә мәгәр шушындый сызыкка ялгана гына. Нә, ни, ну. Мәсәлән, мисал алыйк, ни'мә башында языла. Ни'мә. Ничек итеп? Менә монда сызык ди безнең. Ни'мәт сүзен алабыз, мәсәлән. Ни'мә. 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 Мәсәлән, әннәс сүзен алыйк. Әннәс. Кешеләр. Уртага килде, күрдекме? Әннәс. Уртада ничек килде? Әгәр дә без, мәсәлән, ахырда килсәк, мәсәлән, тә'ләмун. Әйдә, сызык белән алыйк, язылышын аңлар өчен. Мәсәлән, Т килде безнең, айн, ләм, мим, вау һәм нун. Тә'ләмун. Тә'ләмун. Менә безнең нун хәрефе шушындыйрак рәвештә языла. Башында, уртасында, ахырында. Безгә инде хәзер дәфтәргә күп итеп нишләргә кирәк? Язарга кирәк. Башын, уртасын һәм ахырын истә калдырыр өчен. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу.